bilen qoplandı, tire-yoq maturlandı. Tılsımga әкиятке ышану көчәйді. Ничә яшь кенә сиңа булса да, балалык самимилыгы бетсә дә, хыялларга хыянат итмә, теләкләр чынга ашмас димә. 2020 киләчәк безнең кулда. 2020 бул безнең белән бергә. Яңа ел белән, яңа ел. Яңа ел белән, яңа ел. Яңа ел белән, яңа ел. Яңа ел белән. Сәлем, Кыш бабай, сиңа яза бер малай. Телим шыршы төбендә, айфон белән машина. Шаяртам иң мөһиме, 2020 Микки Маусның елы, безгә булыр күңелле. Чыңлап торсын һәр өйдә балаларның көлүе. Чын күңелдән шатланып каршылыйк яңа елны. Ничә яшь кенә сиңа булса да, балалык самимилыгы бетсә дә, хыялларга хыянат итмә, теләкләр чынга ашмас димә.